Татар дәүләт филармониясында Калеп иҗат берләшмәсенең безнең җыр исемле гала концерты узды. Ул ТССРның 100 еллыгына багышланды. Йомгаклау концертында Филүс Кахиров, Эльмира Калимуллина, Алина Шәрбиҗанова, Илүсә Хуҗина, Артур Исламов һәм башка танылган җырчылар катнашты. Узган ел старт алган безнең җыр лабораториясе барыннан да элек үзен сәнгатькә багышлаган яшьләр өчен иҗат мөхите булдыруга, яңа җыр композицияләр иҗат итүгә һәм милли җыр фондын тулыландыруга юнәлдерелде. Иҗади лаборатория 4 этапта узды. Безнең җыр проекты минем өчен үзенең уникальлеге белән бик аермалы булып калды. Минем күңелемдә, чөнки ул башка җыр фестивальләрдән нәрсәсе белән аерылды. Монда шуңа салдырып, композиторлар, шагыйрьләр нинди темага язачакларын, кем өчен язачакларын белмәделәр. Һәм менә бу проект шунысы белән уникаль булды. Безнең җыр гала концерттан тулырак язманы 9 октябрьдә Хәерле көн Татарстан тапшырында карыйласыз.